MTV. Илек белән су ташып булмаган кебек, электр тогы булмаса, өйдә телевизорында кабызып булмайды. Сәлам дуслар, Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бүгенге кунакларыбыз белән дә таныштырырга рөхсәт итегез. Алар җырчылар һәм сез аларны безнең телеканал аша әлбәттә күреп беләсез, күреп һәм ишетеп. Чөнки берсенең 4 клибы безнең каналда әйләнгән булса, икенчесенең әле Инде шулай. Шулаймы? Шулай клипларыбыз күп. Бехисап теміне искә төшерделәр. Димәк, таныш булыгыз. Нурислам. Сәлам, Нурислам. Һәм Илҗира Гысманова. Сәламсызлар. Нурисламның фамилиясе юк. Синеке Илҗира Гысманова. Аманда Нурислам. Менә шулай. Я, кадерле кунакларыбыз, шатбыз сезне күрергә үзебезнең аш бүлмәсендә. Әлбәттә инде искечә яңа еллар белән дә котлыйк, әлесене яңалары белән дә котлыйк. Нәрсәләр алып килдегез? Мин инде күреп торам монда бер бүләк. Бу безгә микән бу дип? Бу зур Булат. Сәгать. Менә сәгать. Безгәме бу? Әйе, сезгә. Безнең каналга. Әйе, менә монда каяда булса салып куярсыз. Ярар. Чөнки сәгатьсез булмый бит, монда аш пешерәбез, ашарга пешерәбез. Ничә минут узганны, ничә минут буласын. Инде айы йылы да бар хәтта. Бар. Менә моны утка тыгырга кирәк миңа. Ярар. Утка тыгырбыз. Утка тыгы нигә түгелдер шунда? Каминга. Юк, Утка тыгырга кирәк. Духовкага. Рәхмәт я. Мин беренче исәнләшүдән башлыйм әле. Исәнләшүгә әле. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, исәнмесез Булат. Тапшыруыбыз кунаклары. Менә без бүген искечә яңа елны, иске яңа елны каршылыйбыз бит инде шуңа күрә. Бүгенге елның символын алып килдем сезгә. Сары эт елы. Һәм дә инде мин әле белмидем нинди төстәге эт икәнен. Сары эт елы, сары эт елы. Эт бит инде ул шундый тугрылыклы, акыллы, матур хайван. Әлбәттә. Шуңа күрә киләсе елларыбыз шушы этнең тугрылыгын, аның йомшаклыгын, аның сабырлыгын, матурлыгын, бирелгәнлеген алып килсен иде. Һәм дә инде мин бүләккә күбрәк үзем яраткан әйберләрне бирергә яратам. Шуңа күрә Кыш бабайдан менә шундый бүләк алдым. Һәм аны сезгә алып килергә булдым. Ай, рәхмәт. Хәтта согы да бар күреп торам. Бүген ашарсыз. Бу да безгәме? Әйе, сезгә. Эй, рәхмәт. Менә бит. Байыдык. Молодец. Байыдык. Әйе. Бүләкләр өчен зур рәхмәт. Инде әйдәгез, аш өлкәсенә дә кирип китик. Я, кадерле кунакларыбыз, инде бүгенге тапшырыбызның шарты белән дә таныштырып узыйм. Бирелгән менә бу. Монда җиләк-җимешләр күрмисез, яшелчәләр бар. Бар фарш, ит фаршы. Бар балык, скумбрия балыгы сезгә әзерләп куйдык. Менә шулардан нәрсә дә булса, берәр төрле кайнар ризык һәм берәр төрле салат, яисә инде белмим, берәр төрле бер ясарга кирәк. Ясарга, әзерләргә, пешерергә һәм мине сыйларга дип әйтик. Менә шу тапшырудың ахырында нәтиҗә чыгарабыз да. Кемдер җиңәргә дә мөмкин, кемдер икенче урында калырга. Я Нурислам, әйдә синнән башлыйк әле. Нәрсә әзерлисең менә? Булат, менә минем карап тордым бу ризыкларга, бар да тәмле ризыклар инде. Сиңа бу тапшыруларда бит инде менә ит ризыкларын күп ашаталар. Күбрәк. Күп ашаталар да. Менә мин бүген уйлап тордым да, менә скумбрия балыкларыннан берәр тәмле ризык пешерергә уйладым. Икесеннән дә. Илҗидә балыгын бирәсеңме? Туры килә инде бирергә хәзер, нишлисең? Менә Илҗидә дә балыгын тапшырса, син Миңа итегезне бирәсең дә алайса. Шуны менә бераз тузлап, шунда суган тутырып, фольгага төреп, духовкага тыгып куябыз, бик тәмле балык. Син миңа пешергәнең бармы ул иберне? Бар пешергән. Алайса ярар. Яратам ашарга. Син экспериментлар бик ярамый. Чөнки ит белән бик мавырга ярамый. Ул сәламәтлеккә аның файдасы шуңа хәтле генә. Шулаймы? Әйе. Әле мин менә карап торам да, син бит инде менә күпме ризык ашыйсың, аның барсын да кабып барырга кирәк. Ашамаганмы? Юк, ашамаган. Инде пая китәбе булган аша. Нидә метаболизм бик яхшы. Бу инде матдәләр алмашы дигән иде процесс. Яхшы. Димәк, балык бик яратам. Скумбрияны бик яратам. Шуңа шәбит итеп әзерләҗәм. Аннан соң әйе. Аннан соң тагын бер ризык, һәрбер передачада, һәрбер тапшыруда бит инде салат әзерлиләр. Салат әзерлиләр, салат. Туйдыргандыр инде салат сине, шулай бар да бит. Ну, атна ярап тора әле. Әйе бит. Ярар. Мин уйладым, Иректә яңа бәйрәмнәрдә туйларда. Мин яратам коймак пешерергә.
Шын. Құймақ пішірге. Үзе? Өзім. Мен аның рецептін ұзақ yıllar шулай міне ойлай пішіріп, бұлай пішіріп қарайым, тұзын көбірек салып, енді шекер құмын көбірек салып, йомырқасын көбірек салып, шулай тұрып рецептін өзім ойлап Идеал формуласы шықты мейді? Шықты. Міне, жарар. Идеал формула бүгін. Қимақ пішірінің идеал формуласы бүгін. Көбейтіп пішірәбіз. Болды, аңлашылды. Сөйлейбіз Илзиде. Алайса, сеға фарш керек бұл. Фарш керек. Илзиде, айдәлі бүгін бір нәрсе сеға ике фарш. Фарш болғаш, ит болғаш, суған болғаш, енді бұл болды ярты ризық әзір деген сөз. Өзімде итлі ризықларны бек яратам. Көбірек яратам деген. Көбірек яратам, Балыққа қарағанда. Балыққа қарағанда балықында яратамыз. Бүгін енді әзірлесі ризығыбыз диетик запеканка болашақ. Яқшы. Запеканка яратам. Бұл диетик деп май саласын да бітнеға бары бір. Май обязательно салабыз. Диетик. Яқшы хәм. Азғына. Хамда инданда міне суған болашақ. Салат болашақ ма? Салаттан салат. Так, мында сіздің баклажан да бар. Баклажан бар. Міне яңа ел бейрам бейді. Бүгін ескеше яңа ел шоңа көре қабымлық. Біздің ирлерге керек бола қабымлық әзірлермін. Закуска әзірлермін. Міне шу баклажаннан. Хам енді міне йомырқа көрініп тұра. Хам майонез. Олардан нешесін? Сарымсақ. Шу баклажанға шу ішлеген әзірлебіз. Йомырқа, майонез һәм сарымсақтан. Кәмбегіне қабымлақ. Алайса бүгін салат жоқ. Яра салатларны яңайла байда көп ашадық. Кемге барма, қая кірме. Бүтін жерде салат қамат. Оливье шуба. Неге бәт бұл әлі бұл? Миңа. Біздің бүгінгі тәмлі күрәшшілеріміз дебетік өздерінің ішіне кіріштілер. Әмін енді өз ішіме ішлейм. Біздің тапшырыбыздың генерал спонсоры Кукмара Металл Заводы заводы Ашық акционерлік жамғиятынан әлігі шеп табалар міне. Илзиде сен қыздырға керек бола бет ол баклажанды. Міне бұл таба сен айырдам етешек. Әмінді сен де бүгін еседір қыздырам дедім кебек. Қимақ банда тағын еседір. Міне бұл. Икі кізлікі дәбір өттірілі. Міне шындай табалар ерденге келешек. Кукмара Сәуде маркасы уақыт білән сыналған сауыт саба Германия технологиясы бойынша өзімізді Ресейде жетіштірді. Һәм оңайлық үшін әлігі заманша сауыт сабаларын сіз интернет кепет ашада алырға мүмкінсіз. Кірәсізді Кукмара деген сайтны іздеп табасыз да аласыз әлігі табаларны заказ бересіз. Яғни хамилісіге кетіріп бередер. Қазанда аларының фирменный кебетлері Павлюкин урамы 114 адресі бойынша орнашқан һәм тағын бір кебетлері Рихард Зорга 11Б адресі бойынша орнашқан Горький парк Сәуде өзегінің бірінші қатында. Шуны фирменный кебетлер анда ассортимент жаның нетері шуны аласында шығып кетесің. Үйгіз рахмет спонсорымызға. Пішіресіз ме, қыздырасыз ме, мұндай табалар үйгізде бар ма деп сұрайсың. Болад, бір гіне сұрау. Мұнда май салып пішіре керек бола ма, или майсызда құймақ янмай ма? Әзгіне май саласың. Құймақ янмай енді? Йо, енді құймақ. Өзінен өзі пішір. Әйлендірәсек өзі секіріп әйлені. Құймақ бардым. Секіріп тәбілсәң. Молодец, сен? Суған тұраушы бетім. Шулай ма, сенің түп хүнәрің суған тұраушы? Әйе, суған тұраушы. Илзиде, сіз мен қарап тұрам бүтінде бек неткенсіз, ә? Бек көп салды мен. Бек көп түгіл. Бек тез қыланасыз дейм, малапсы көстемесін. Әдәгізіне сен тұрда үшіне сөйлешіп те алайық. Әлбәттен бірінші сұрау әлі ижатқа кіргенше яңа айларын ішіп қаршы алдығыз, қоя бардығыз, ненге қызықлар болды? Сөйлеме болады. Әйде сөйле. Ләкин қысқа сөйлерге тұрсын. Илзидеге де сөйлерге уақыт қалдыр. Ғымымен көп сөйлерге яратмын. Шулай ма, рахмет, бұл да Нұрисам адайсам. Яңа айлны үйде. Біздің Казанка бойында не бар? Йұртлар бар. Кульсайтыда Казанка бойында. Сен шында яшайсыңдар ешін? Мен яшайм большой Ергушки деген. Яқын. Мен шында. Казанка бойында йұртлар бар. Бялы театрған шында йұртлар бар. Шында барып қаршылады ғайы. Таудан шудық, хоккей ойнадық. Сен хоккейсің? Казанканы. Мен хоккейсің спортсмен. Но хоккейні бек яратмын. Яратмаш, неге ойнайсың сен аны? Аны PlayStation'да ойнаға керек. Сен мене сұрамайсың, неге яратмайсың дейді. Неге яратмайсың? Чөнки студент вакытта мен битинде спортқа көтергән кеше. Студент вакытта Бұрынға берілер ме? Жоқ. Студент вакытта конькобежный спорт деген теге конькида йөгерә торган спорт бар бит. Шуннан да счет бирә кирәк иде. Минем бик барып чыкмый. Неге? Чөнки мен битинде авыл баласы. Анда коньки алырга кирәк сайлап битинде. Бүтән конькиларны сайлап алып бергәннәр, миңа 46 размер калган.
Оянда лаш-лаш жер. Әйе. Менә шул анда бит ул бик плотно тора дишем. Менә шуның белән киттек неге? Нигә әйтмәдең соң аны? Анда әйтсәң дә әйтмәсәң дә бүтән юк инде размер анда. Мен анда инде тутырып чүпрәкләр тутырып ничек кидем инде аны шулай итеп Интегеп караган. Төнлә 2 кыз, 2 малай киттек без нигә стройдык юк, бергә түгел. Нигә тренировкага киттек. Без стройдык теге Ленинский сад дигән остановкада 10 этажлы тулай таракта яшидек бит. Шуннан Динамо стадионына киттек тренироваться итәргә инде. Шуларга өйрәнергә. Беренче тапкыр зачет бирә алмадым да инде. 500 метрны жүрүп чыгара керек. Коньки каман синең белән. Коньки минем белән. Я берәр җиктән алып булмый. Шунда шуй булмый инде. Булмады. Но нәрсә инде ул русча сөйли белмибез, каян анда Казанны белмибез. Әйе. Так. Шунда бардык, шудык, узак шудык. Инде кызлар әйтә, әйдә кайтабыз диләр инде. Но төн бит инде. Мен тагын бер круг ясыйм, тагын бер әйләнеп киләм. Тагын бер тапкыр әйләнеп киттем. И шуннан менә хәтерлим, ботинка бит инде аяк анда булай йөри, әйе. Шунда равновесиене югалтканны хәтерлим, артка таба егыла башлаганны хәтерлим. Аннары хәтерлим бер 40 минут узган вакыт, 40 минуттан соң күзне ачып җибәргәнне хәтерлим. Рәхәт, ятам. Бер җир авыртмый. Аннары тагын бер нәрсә хәтерлим. Монда хур кызлары җыри. Аннары хәтерлим, общежитиедә утырганны хәтерлим. Уже кулда баян улата, кычкырып баянда уйнап җырлыйм. Үзем искә төшерергә тырышам, кая бардым? Нәрсә булды? Йыгылдым озын сүзнең кыскасы. Бер нәрсә истә түгел. Менә шундай. Шуннан белеге чамалган. Шуннан соң әле зачетны бирергә кирәк бит. Зачетны мин булай бирдем. Менә бәлки минем укытучыларым карап торгандыр. Әйдәле хәзер, әйдә. Зачетны бирдек булай. Миңа ошаган, минем битне борын кыска түгел. Миңа ошаган озын борынны бер егет бар иде безнең. Конькида матушуа. Молодец. Сагат кичке төнгө 6-ларда стадионда караңгы инде. Мен әйтәм, минем урынга йөгереп чык. Мине бер капчык бәрәңге. Бу егет киенде дә. Сөйләштек инде бәрәңгесеннән. Бу егет киенде дә. Матур гына әйттереп йөгереп, әле ул килсен бит шунда 3нче кил, 4нче кил, 5нче кил, килеп җит просто. Ул беренче килә, шабалдан, аның борыны минекеннән дә озынрак. Мен әйтәм, мин тегендә каршына йөгерәм, преподаватель тора бит инде ул белән. Секундомер белән. Борынын капла дип кычкырам теге. Бу мескен. Бunda не свитерын булай таба. Свитерын борынына каплап куйды. Шулай итеп финишка килде. Мин зачет бирдем. Молодец. Мин преподаватель янында басып тордым. Шул преподаватель белән ул аннан соң ветеринарный академияда бергә эшләдек. Мен аның үзенә сөйләп күрсәттем, әйтәм, менә Владимир Александрович шундый хәл булган. Ты сволочь, ты не алдадым мин сине. Ярар, аңладык без яңа елдан чык каршы алганын, Илзилә. Бик озын тарих булды, бу вакыйга булды. Син ничек каршы? Менә күрдеңме, сөйләгәндә эшләмәде дә эшлә бар. Син шуңа күрә хәзер балыгыңны эшлә. Ике эшләргә бик авыр. Мин ул сөйләгәндә ярты эшне башкара башладым. Китмә, әйе. Яңа ел бик күңелле үтте. Безнең гаилә дуслары бар, инде 10-12 ел аралаша торган. Гөлбергә каршыласыз. Гел бергә булмаса да бик еш каршылыйбыз. Менә аларның бер гаилә дусларыбызның дачаларында шашлыклар пешереп, чаңгылар шуып, Мунча кереп, әйе, менә шулай итеп каршыладык. Бик күңелле. Классика димәк. Күңелле классика. Күңелле табигать чагында шундый күңелле яңа еллар булды. Шаңга йөрдегезме соң? Шаңгыда да йөрдек, әйе. Нурислам, беренче гыйнвар көннән дә шаңгы шурга ярата икән. Юк, беренче гыйнвар көнне ялгына әйтәбез без. Ул безнең пижамный день инде. Әйе, пижамалы көн. Пижамалы көн. Уянып бик кыска көн, уянып китәсең инде, көндә бетә. Торганда уже көн төшкә авышкан була инде. Торганда кичкә табагына уянып ял итәбез. Булай туган районга кайтасың, син балык бистәсе кызы бит. Туган районга кайтып булмады, туганнарга гына барып келдек. Яңа елдан соң туган авылда кызганычка каршы, яни Имшаллыда хәзерге вакытта без битле җәй көненә кайтабыз шуңа күрә. Җәйгә генә инде. Җәйгә генә кайтабыз. Ярар, аңлашылды. Менә. Я яңа елдан соң тагын ниләр эшләп илгәрә алдың? Әле син концертыңа да әзерләнсең бугай әле. Концертлар башланып китте яңа елдан соң өчесеннән. Авылларда, районнарда башланып китте. Ял итеш юк инде бик.
Әйе, ял бик югал әйе. Жарар, Яңа елда ял итсек ишесенә кадәр. Җиткән. 31-ннән ишесенә кадәр. 2 эшкән вакыт. Бик ял рәхәт булды. Я, Нурислам, син ниләр кыланасың монда? Менә фольгага төрәм менә шу балыкны. Суган белән. Суган белән. Иченә суган тутырып. Суган май салып тору кирәк чөнки. Юк, кирәкми. Ул майлы балык. Бу бик майлы балык. Майлы балык була, сочный булачак. Барып чыкса инде. Шулай итеп төреп. Синтереп кара. Әйдә, фольга күп бит. Тирәхәтләнеп. Ну, мин дә сөйлимсең моны яңа ел турында. Әйдә, бераз гына сөйлә балалайса. Минем менә яңа елдан соң беренче Беренче январь көнне кеше бит инде похмеляться итә, мин чаңгы шуам. Итәнлән. Кайсы сугал? Кем ул күрсәтәле миңа? Мин беренче январь көнне чаңга чыгарга яратам. Так, әйе. Шунда. Мин моны затаммы инде. Затасың. Ну, 40 минут. 40 минут вакытыбыз юк инде. Изидә сиңа духовка кирәк булам бүген. Әйе. Менә шулай беренче январь көнне мин чаңгыга басам, ул уже традиция минем. И бу елда менә шундый хәл булды. Бер үзем чаңгы шоу берим инде. Бер кешегә тимичә. Әйе, бер кешегә тимим. Ике матур гына чибәр генә кыз. Купальниктан басып торалармы? Купальниктан түгел. Булар төшерәләр камера нигә? Сине табигать. Телефонга төшерәләр. Мин барам, мин киләм бит инде. Конковой ход белән матур гына итеп басып. Булар мине төшерәми иде. Нәрсәгә соң булар төшерә? Яннарына килеп бастында инде. Менә сезне төшереп алдык әле ди. Мин нәрсәгә төшердегез соң? Менә безнең ди дусларыбыз ди, җылы якларда ди, ял итеп яталар хәзер. Яңа елны каршылыйлар ди. Менә ваннаны шампанский белән тутырганнар ди. Шул ваннада коенып, менә шулай итеп яңа ел каршылар. Ә менә без яңа елны менә шулай каршылыйбыз дип, менә шуңа күрә алар. Җавап җибәрделәр. Әйе, мине төшергәннәр дә шунда җылы якларда. Кызлар телефон алып калдыңмы соң? Юк инде. Нәрсә дип сөйләгән була? Гомумән актив ял белән шөгыльләнәсезме? Чаңгы, чана шулар, таудан шулар, балалар, гаилә белән. Кыш Кирәк булса менә ул яллар. Кыш көне менә концертлар хәзер бит эстрадада, шуңа күрә бик күп чыгарга туры килми. Шулай да инде чаңгы шуырга бик еш чыгарга туры килми. Ләкин чаңгыда шуырга яратабыз. Мин үзем бик яратам. Балалар, ирем белән, балалар белән чыгарга яратабыз инде. Шул быел әле менә ялганмыйсы килми, чаңгыга баскан юк, ләкин чыгарга кирәк ала бирсәм. Спортны бик яратам. Гыйнвар, февраль, март. Әле 2 ай вакытым бар. Мартка кадәр әле вакыт. Мартка кадәр. Әле асфальт чыкканча. Әйе. Җир чыкканча, кара җир чыкканча йөрергә була әле. Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Һәм инде минем кунакларымны сыйлыйсым килә. Алар мине сыйларга җыена кыймак белән, ниндидер кабымлыклар белән. Ә мин сезне тәмле шәй белән сыйлыйм, Илзидә. Так, Нурислам. Менә шундый шәп шәй белән дәвам итик әле. Бигрәк тәмле. Бу нинди шәй? Бу фабрика здоровых продуктов шәем. Шәйнеге дә бар. Менә шундый күп төрле шәйләр тәкъдим итәләр, үзебезнекеләр. Татарстанлыклар, Казанлыклар дисәк тә була. Бар иртән эчә торган шәй, көндез эчә торган шәй бар. Кич эчәргә була. Энергияң бетеп китсә, энергия бирә торган шәй. Яшел шәй, кара шәй һәм хәтта балалар өчен дә махсус менә шундый үләнле шәй бар иде. Менә бу тәмле шәйне Казанның бөтен кибетләрендә табарга була. Вәт, бик зур рәхмәт шәйләрегез өчен. Матурым, син ясаган шәй бигрәкләр дә тәмле була. Сире нәрсәдә аның? Менә аның сире. Доброе утро дигән шәй яңа көнгә көч бирә. Добрый день дигәне рухны күтәрә. Добрый вечер тынычландыра. Шәйләрегез тәмле булсын. Фабрика здоровых продуктов шәйләрен кибет нокtalарыннан эзләгез. Я тапшырыбыз дәвам итә. Бу вакытта инде нинди процесслар башкардык. Илзидәнең менә бу мәсәле күркә итеннән запеканкасын узаттык. Балык артыннан бу вакытта кыймак өчен хисабында әзерләп куйдык. Камыр, онлы, сөтле, йомыркалы бер 4 йомырка. 4 йомырка, шикәр, Шикәр комы 3 кашык. 3 кашык шикәр комы, ярты кашык туз. Үзем бар. Бар. Үзем уйлап тапкан рецепт буенча. Сода юк. Сода юк. Илзидә бу вакытта нишләде? Инде запеканканы духовкага озаткач, менә баклажанны менә шулай турыйбыз да, суга салып торабыз. Ул инде суда торды, аның ашы тәме чыкты аның хәзер. Менә хәзер аны табага матур итеп тезәбез. Сулы килешкә. Шышлый башлар. Бик сулы түгел инде. Менә шулай. Яра. Без аннан соң моны рулет итеп терәбез. Әйе, ике яклап аны кыздырырга кирәк. Кыздырып аласың.
Молодец. Менә, шу вакытта инде менә бу Шул вакытта аның эшлегенә әзер бис. Эшлегенә кирәк. Эшлегенә менә монда инде сарымсак белән майонез булгатым мин, монда сыр. Һәм инде 1-2 йомырка җитәдер. 2 йомырканы угыштан уып, барысын бергә булгатабыз. Әйдәгез, рәхәтләнеп. Эшләгез алайсам. Коймак пешерү генә була. Әйе, бу сиңа Сложный анда. Әлбәттә. Әйдә пешереп кара син, мин әле шамый синең. Бер кыймагына дегустация сап карамыйча. Пешерә беләсең микән син гомумән? Син байтырып әйләндерәсең кыймакны. Юк. Кагыл чал дип. Беренче кыймак тиерле була дияр, карап карыйм. Мин карабыз менә, тиерле буламы, юкмы инде? Пешә башлады бу. Ашарлык була микән кыймагын? Тузы гына күп булмасын инде. Син пешерергә өйрәнгәнсең ни өчен? Чөнки бер үзең яшисең. Әйе инде. Инде ул турыда Үзем, юк, мин бу кыймакны бер үзем яшәгәндә түгел, өйләнгән вакыт. өйләнгән, гаилә белән яшәгән вакытта өйрәндем. Хатын өйрәттеме? Хатын өйрәтмәде үзем. Бер синең кайсы хатының дип. Минем булады. Сер түгел ди. Сер түгел. 2 тапкыр өйләнгән инде. 2 тапкыр өйләндем, Икесе дә 2 тапкыр уңышлы. аерылдым. Бик матур яшәдек, хатыннарым белән хәзер аралашып яшим. Молодец. Кемдер бит теге курлап та әйтергә. Юк, ну аерылганда о төрле аерыласың. Но барыбер кеше булып калырга кирәк. Әлбәттә. Әйе. Ходай язмасын өйләнгән барларга. Әгәр ул тормышта килеп чыккан икән инде, Әйе. бер нишләп тә булмый. Менә әйләндереп Пират торып. булып калырга кирәк. Әйе. Менә бу кыймакны мин студентлар белән эшләгәндә мин тренер булып эшләдем, шуларга студентларга пешерә идем. Бик ярата башлар иде, белмим. Студентларга Әйе. алар рәхмәт йөзеннән нәрсә эшләр иде, нәрсә? Алар рәхмәт йөзеннән миңа результатлар күрсәтәләр иде. Нинди результатларга ирештегез? Спорт мастерлары булалар, кандидат мастера спортлар булалар иде. Ветеринарный академия өчен ул зур результат. Әлбәттә, зур. Чөнки ветеринарный академиядә бит уку авыр. Анда уку процессы бик авыр. Шуңа күрә спортны алып бару, спорт белән шөгыльләнү, шул ук вакытта уку да тагын ул бик авыр. Я, спорттан иде хәзер без җырга да күчәрбез менә. Изләнә сырыйсым килә. Мин урисам 2 елда 50 җыр яздырдым ди. Минем дә сорабыз кемнәр белән эшләгән син менә. Соңгы елларда нинди җырлар яздырдың? Синең бит инде данлыклы Айдар, Айдар. Кем бигрәк кайнар дигән җыр. Бу җырны гомумән хәзер концертларда башкарасыңмы? башкарам, башкармасам сорыйлар, күбрәк шул җыр буенча таныйлар бит инде шуңа күрә. Аның буенча инде. Синең ирең Айдар исемлеме? Юк, Айдар исемле түгел. Сырыйг әле. Ул Әхтәм исемле, аны 2 айдар иҗат итте. Мин инде аны сөйләп тә Айдар Михаҗев белән Айдар Әйе, теге Тимербаев. Мин алардан теге егетләр турындагы җыр турын сораган идем. Бәлки шул Әхтәм дип чыгарырсыз, язырсыз дип. Ләкин алар Әхтәм Айдар чиктер. Әйе, алар үзләрен яратыбрак дим инде. Алар үзләренә шулай Айдар исемле, Айдарым исемле җыр иҗат иттеләр. Миңа да бик ошады, халыкка да ошап инде ул менә халыкка таралды. Концертта килгән нәвәм шул Айдарлар. Рәхмәт Илзидә менә без Айдарларга. Айдар Михаҗевның иҗат кичәсенә үзем барып җырлаган бар, ләкин әле Айдар Тимербаев килгәне юк. Менә быел Алла бирсә концертым булачак. Икенче концертым инде бу Казанда, филармония концертлар залында. Менә анда инде аны аерым махсус чакырачак Алла бирсә. Бәлки аңларчы, бәлки 1-2 тагын. Аның әле тагын бер Буран дигән җырында башкарам, аны да халык бик ярата. Истерик саным сүзләренә язылган. Әнидер клиплар төшерергә җыйнасындыр бәлкем соңгы араларда. Клип менә шул Айдар җырына төшерәсе идем, ләкин быел төшмәде. Кызганычка каршы. Эстрадабызда бит инде күпме җырчылар да бар, Айдар исемле. Әйе. Исеме санап тормыйбыз инде, Быел шундый авыррак җыр булды, ел булды узган 7 ел. Әйе, концерттан соң проблемалар килеп чыкты, гаиләдә дә, матди хәлдә. Шуннан әллә Әхтәм аңламый башладым әллә. Аңлый, ләкин саулык мәсьәләсендә проблемалар чыкты. Шуңа күрә әзрәк тоткарлыклар булды. Ләкин төшләремә керә алам дигән җырга мин клип төшердем. Башкортстан ягында төшердек без. Музыкаль каймакта да яңгырады ул. Быел бер генә клип төшерергә туры килде. Кызганычка каршы. Ярап булыр, елга бер булса да бик яхшы. Менә дигән. Син нигә кошык белән таратасың? Нигә менә аны бик юкайтып таратырга кирәк. Шул вакытта тәмле була ул. Ярар, синең иҗатка килү менә 2 ел дисең, син марш. Кирәгем бирә ул. Менә безнең бу беренче партия кызык килә, әзер. Хәзер аны менә шул. Аны әз генә
Мотор басқандай бәт бұладыр ел деп білем мен аны. Ну, әзірәк қысса тәңірек болайын. Нарисам, Әйе. спорт факультеті, аннан соң оқыту, Оқыттым. аннан соң сәуде, сәуде ілкәсіне дірсәк. Ветеринар академиядан кеткеш болды енді ол. Ветеринар академиядан кеттім мен мұнан бір 10 ел әлек. Анасың бизнесқа кіріп кеткенсің да енді оқша баратқа келгенде жырлайым әлі деп. Жоқ, жырлайым, жырлау турында. Жырлау бала шақтан ақ жырлайсың. Мен бала шақтан ақ жырлайым. Но міне сахнаға шығып жырлау бала шақта бар еді андай қиял. Менің үшін бір хатирем бар. Такир Якупов бір концерт білен келді де жылай. Ауылға. Біз аның янына концерттан соң иттеш малайым білен кіріп енді баян көтеріп кірдік те мен аңар бір 4-5 жыр жырлап көрсеттім. Сен байында да ойнай білесің оны? Ул вақытта ойнайдым. Қазір жоқ енді. Қазір міне студент болғаш баян тойдырды, мен аны ташладым. Гитара алдым өзіме. Гитара біле. Баян білен ерөншіктер не айыз? Гитара модный еді енді. Мұнда гитара білен келсем қыздар Сразу еш уақытта меңа эстрадаға кірге әтиәнелер рұқсат бермеді енді, артист тұрмышы міне ол деп міне шындай. Анан соң енді спортқа кіріп кеткеш ұмтылды ол. Но мен жырлап жүрдім конкурслардан да студентлар білен бірге. Бұл әнді көңіліңді әжірге? Әйе. Міне 2 елік нәрселен башланасы ол башланды шаярыпқына заказда бермедім. Бір мұның ғайырлы кішісі сөйлерге әрі тұрғандар енді оларда Балташта менің бір үттіш қызым бар еді. Шул қыз... Сүйген қызым. Сүйген қызым. Әйе. Қызлар яратам дейді. Қызлар яратам, әйе. Ол телефонға түшіреді екен мені мені гитардадан жырлағанларын енді. Өзінің үттіш қызларына жібере. Мақтанайын, мақтайын деп. Тегілер мақтадылар, бұлар мақтадылар. Неге ол жырламай екен, тауыш шындай мотор деп. Мені Ленур Зайнуллин білен таныштырды. Біз бір шайарып қына бір жыр яздырға ойладық та енді. Шыны радиоға бердік. Кетті. Әйе, ол жыр Зәңгер көзі қызын сағынан деген жыр. Ол жырлау меңа ашамады. Чүнки профессиональный жырлар болмай енді. Шамаға жібет енді мен спорт кішсе тоқтап қалып болмай бетінде мен репетиторлар іздей башладым. Гуглға кіріп кеттім. Әйе, шоуға кіріп кеттім. Әйе, яқшырақ жырларға, моторрақ деп жырларға деп мені шындай. Май бете мұнда. Нұрислам, сен сейле жем, мен мұнда білесің. Имені шол... Сіздің запеканкаларыңызны қарып тұрам әлі. Бұл кебек бұлар. Шонан соң тағында моторрақ жырлар яздырғасы келе башлады. Но бет жырлар яздыру міне бір кішіге таныш болмаған кіші үшін бек ауыр бейдімді ол. Ненде композитор, ненде шығыр язушы кіші сеңа мотор жырлар, мотор шығырлар берсін. Бір білмеген кішіге? Бір білмеген кішіге. Но мен шындай бәқітім бардыр енді өзімше. Әрсізлік түгіл ол. Құдай тағала бұлыша тұрғандар деп ойлайым. Балташ клубында бір жыр яздырдық та, шыны мен Ферзар Мұртазинға жібердім. Ферзар мына менға жыр керек еді деп. Ол 1-2 күннен менға шалтырата. Сеңа жыр керек ме? Әйе керек. Міне жырыңны қатынға тыңлаттым, қатынға бек ұшады. Ферзар бұл егет сәхінеде басып тұра тұрған егет сен бұл егетке жыр язды. Әйкен қатыны. Әйе, әгер қатыны айтмеген болса, бәлки Ферзар мен ол жырына язмағанда олар еді. Мына бүгінгі күнде Найла рахмат деген. Әйе, мен аңар концертта мен аны келейтем. Ол рахметіне. Ферзар шулай тұрып, аның біле шей башладық. Ол 11 жыр язды меңа. Бүгінгі күнде міне Ревал Кисматуллин білен ішлейбіз бек матур жырлар яза. Айгүл Валиюллин біле сөздеріне язалар алар. Но міне бүгінгі күнде 4 клип. 50 жыр. 50 жыр бар, но клипларға келгенде алар. Тағы да көрек ма? 11. Дирек. 11 клип. Шеп болған бұ? Май бітті. Май да бітті дей. Қапшылықсың уақытыдағы бітіп келеді ерсің. Мүмкін болса. Біліп тұрады. Ой, рахмет. Ай. Мен шоң көре қатын қызын яратамын емен. Ол қазір шешіреген мүмкін? Шешіресейінді қазір. Құрықма.
Име кеме курыкмаска. Пişirgende de Таба шәп. таба шәп. Табалар әйбәт бит, ә? Әйе. Я, Галәмәт әйбәт таба бу. Бик тиз пешерә. Болды бай. Син тагын. Әле үзегезнең җырлар язмыйсызмы? Авторлар белән. Үзем Хаҗев 2 айдар белән яшисең бит. Юк, бик күп кеше белән эшлим. Кемнәр тагын син язганнары бар? Беренче инде теге сәхнәгә менгәндә Шәмсия Җиһангирова, Фәридә Ибрагимова сүзләренә, Илгиз Закиров. Минем тавыш халыкчан җырларга бара, шуңа күрә халыкчан композиторлар, шагыйрьләр белән эшлибез. Шәмсия Җиһангирова, Илгиз Закиров, Фәрит Абдулкатипов җырлары. Шулай ук Мөдәррис Газетдинов җырлары менә соңгы вакытта башкарамый. Соңгы вакытта Әлмәт шәһәрендә яшәп иҗатчы, күп популяр җырлар авторы Зиннур Абый Сафиуллин белән үч-дүрт җыр яздырдык, яңа җырлар. Шулай Гөлгенә Каримова безнең яңа автор белән эшли башладым. Менә соңгы вакытта шул авторлар белән эшлим, һәм дә халык җырларын башкарамый, өйрәнү үстендә эшлим. Концертың әле кайчан синең? Концертым Алла бирсә, бу юлы да икенче концертым май айында, 18 майда булачак, филармония концертлар залында булачак. Алла бирсә. Барлык яраткан тамашачылар. Яраткан тамашачылар менә һәм бүген танышкан Нур Исламны чакырып кетип калам концертыма. Киләм. Чакырабыз. Киләсезме? Ярар. Анасын син дә үзеңнең сольный концертына куйгач, Чакырам. Син чакырсың. Шул итеп. Дуслашу бит, дуслашу танышу. Я Нур Ислам 2 литр май бетердең инде. Кыймак пешердең 5 кило. Балыкларым пеше. Җыр гына җитми. Менә минем бүгенге көндә 8 җыр, өр-яңа җыр, әле язылмаган җырларым бар, аларны өйрәнәм. Менә шул җырлардан берәрсен мөмкин булса инде. Әйдә әле берәр премьера. Фирдан Мактазым көе бу Айгыр Валиуллин сүзләренә. Аккан болытларга, ерак уфукларга, сәлам юллыйм алар артыннан. Жаным бәргәләнә, меңгә телгәләнә, язам ахры, язам акылдан. Җилләрендә шәлләр, төннәр көнләшәләр, син булганда минем кочакта. Нигә сыны язмаш, нигә язган ялгыш, яндырмагач уртак учакта. Җилләрендә шәлләр, төннәр көнләшәләр, син булганда минем кочакта. Нигә сыны язмаш, нигә язган ялгыш, яндырмагач уртак учакта. Ай рахмәт. Үзләр Нагел Валиуллина. Нур Ислам. Рәхмәт бик. Эрзедә калдыр әйдә. Калдыр. Әйдә. Башкарыйга дәбез. Менә Рәбига Басибгатуллина репертуарыннан яңа түгел инде халык җырын җырлыйм, кертә башладым. Нигә? Концертларда инде. Шуның бер генә куплетын җырлыйм. Әйдә җитә безгә бер куплет. Havalarga ışıp gitti, Gügerşin kütüleri, elde bulsa islerimde, Sağ bul dibeytüleri, elde bulsa islerimde, Sağ bul dibeytüleri. Ay Маңадис, рәхмәт. Үзәккә үтә торган җыр булды бу. Әйе. Үзәккә үтәр микән җырларыгыз, кебек сезнең ризыкларыгыз, мин инде берничә минуттан аларга дегустация ясармын. Шуңа күрә әлегә дип әйтик, безнең тәмле көрәшебездә реклама. Я дуслар, менә ул мин күптән көткән мизгелләр, ул да булса дегустация яратам ди шул эшне менә. Дегустация сауны. Кайдан башларга икән? Кыймактан дигән. Кыймак белән шәләр ни гадәттәме? Әле күптән кыймак пешергәннәре юк бездә. Ахырга калдырыйк. Хәтерләмим. Әйдә ахырга калдырыйк алайса. Илзидә. Туклыклырак, Әйдә туклыклырак. тәмлерәк. Диетик дидең әле. Тәмлерәк.
Диетикте де майонез салды уланда, диетик ризық болады, майонез сылайды күнде олай. Яңа елларда инде я. Яңа еллар ярайды. Аннан соң фитнесқа еребез, диетаға отырабыз. Еребез деп уағда беребіз деген сен. Әйе. Так. Міне, бір жетеме? Жете, мұны қатты енді мен. Қалымдығымды алайық, әлі ярым өзім алсам мәне бірер. Бірер зұрақ ілішім мәне. Так. Қызықтырасың бұла. Өзімде қызығам, сен түгіл әлі мұнда. Так, наша түбітке бөліп, бисмилла етіп, қап қариқ әлі. Неше керек? Пішкен, Нұрислам. Кәмілі бұлған. Соғаны пішкен, соғаны. Бәрі соғанына түгілі де мен әлі қабыңға қап барадым. Қысына барып жетмәдік, так. Аха, соған. Бәрәңге. Так, бір соған қашты. Демек тірі соған. Етекті табиға әлі еттері соған бұған. Түгіл. Бек тәмлі болырға дейіш. Тәмлі ме? Әйті баша сен, әйті баша, тәмлі деген. Аңлашылды мұнда. Бізді ашаған көмек болсын. Пауза жасап алайық әлі біраз мұна. Без комментариев мұнда өзі тәмлі. Ато, ерте бір ашарға да ұғытылмады. Бізді ашаған көмек болсын, сен өзіңген ашап. Шул қали. Молодец! Аллаға шүкір. Я, Нұрислам. Ну, бұлай матур бизегенсің өзі. Әйе. Тұрышты мене тұрышты. Балық нешеге ашыбыз? Балықны Соған білен ашырай. соған білен керек. Кісі басым әрі ме ашырды? Скумбри балығы мен бек яратамын. Сен аңы сүйегіні кісмейдің, сүйегі қалсан үстіңген ал. Үстіңген ал дейсің. Мен құйрық яғына алайын, мен құйрық яғына яратамын. Сүйегін жөлләдің енді. Әйе. Құйрығында керек ме? Әйе. Так. Сүйегіні қатлы бар ма? Өзің алып берген болсаң, шында деп. Біз бұлдырабыз біз. Әйе енді. Білі болмай бейді сен амына қайсы жері шоғаны. Ярап болмас сена деген. Так, келелі мұнда балық. Тұзладың мұ? Тұзладым. Соған біле бірге қабыра керек. Соған біле бірге қабыра керек. Болады, соған біле бірге. Қылшықтары да бар. Бар шу. Ну? Анда қарама, сен мұнда қара бәй. Жоқ, изиден кіріп тұра бей. Бұлақ нәрсе айтыр екен деп. Молодец. Биттемле. Ой, шәп. Амина кислота дейлеріңді мінем. Пайдалы енді. Біргіне мағлумет. Бәлгіда пішкеш бі керек те. Бүлдіремін де. Біргіне мағлумет. Мінә теге ағайуларда неге бір уақытта да инсультта болмай, инфарктта болмай. Çünkü олар гіл балға шат. Еші мен врачқа барғанда бірде көргенім yok ширатта ағайулар басып. Шына көрі тәрдемтен. Дусларға. Хәм? Балық. Хәм де құймақ. Десертта құймақ. Бұл кішіп шыра тұрған құймақ түге. Yok енді кіші бұлай пішірмей. Сені мәрітсі бойынша. Шашы тұрған түгіл. Соды да yok мұнда. Yok ашы тұрғанын. Төнірек алайым әне еме? Әйе. Анда қойнарақ бұла. Қойнарағын олсын. Станрақ, майларағын. Мына мұнда балды. Қоланырақ болған бұғай бұл кебек. Ну, Ол сен мен құл беремін шөт бірік. әйенде шылай. Но мұнда бал керек, бал. Біраз. Бал скүші. Или варенье керек, тәмді варенье. Шай керек, мен әттегі шай қая ол. Онда ол, қазір. Ол мұна резинка кебек болады. Өйне шо? Жолай ма? Вот аның особенности шо. Нұрислам молодец. Тәмлі болған, тәмлі. Ой, рахмет дейді. Тыныштанып кетті мына шо әліне. Рецептін берем. Рецептін берем. Ай! Рецептін іштік. Диетик бұлар деп ойлаған ең болмады енді. Бүгінде ябығып. Шоңа көре. Әйдәгіз, нәтиже. Енді нәтиже сар уақытта келіп жетті. Мен қалса, қайсыздан баштарға деп. Ризықтарым болған, пішкен. Мұнда тіл тіштедірілік түгіл, шоңа көре мен бәйленерді бір ұрында таба алмайм. Мұнда бейшілі белгісігіне қоям да, шының білән шо. Тәмілі қабымлық та, жетіз де асадым, жеңіл де асадым. Міне, бұжа бекелерге ашықтан уақытта бек яқшы рецептіне өзі пеканкада. Бұл майонезім ұшын қатылы берсең.
Менә. Сыр. Сыр да бар, майонез да бар. Шуңа күрә шулай. Вәт, бик туклыклы. Диетик ит белән булса да, диетада утыручылар игътибардарак булыгыз, яме? Ну, синең бик җиңел булды инде, бик гади булды кебек, бик гади булды кебек. Моңар. Балыкны алдың да азаттың. Анар кухняда Ләкин көне буе ятырга кирәкми. Ләкин шуның хәтле тәмле, ул мин балыкны яратам. Нәтиҗә гадилектән чиктер, дохилек килеп чыкканмы монда инде. Ну, иратның инде кыймак пешерү мине һәр вакыт таң калдыра. Мин дә пешерә беләм, ләкин бик сирәк. Рецептын бирәм дидем. Рецепты да кызыклы рецепт булган безгә. Я, уйлап тордым да монда инде тырышты бит инде. Бик күп сөйләде. Шулай бит. Шуңа иске шәйгайлар да бит инде бүген. Шуңа монда бүген дуслык җиңә безнең. Икегез дә молодцы. Икегез дә бишле. Икегез дә дуслашып та, менә танышып та әлегрәдәге тапшыру барышында. Шулай бит. Шуңа бу тапшырудан соң инде моңарча мондан соң бейтик сәхнәләрдә, сәхнә артында, урамда күрешкәндә, кайда булса кибеттә бер-берегезгә сәлам биреп китегез инде, яме? Ярар. Дуслашып, аралашып яшәгез. Шуңа күрә дуслык җиңгәч икегезгә дә бүләк. Безнең тапшырыбыздан генераль спонсор булган Кукмара Металл заводы, Пашак акционер җәмгыятеннән әлеге исекле шәп табалар икегезгә дә бар. Инде без джентльменнар буларак, әлбәттә юк иде, менә мондый булачак хәзер. Бу мәрмәр эслекле, менә шундый яхшы инновацион яңа табалар игезгә күтәреп кайтып китәргә, içinde пакеты да бар хәтта ки. Тагы да тәмле Һәм Кукмара савыт сабасын алганда менә күрсәтергә дә мөмкинме, диме? Хәтта мин ачып күрсәтергә дә мөмкин, бер тапкыр булса ачып күрсәтергә ярыйдыр бит безгә. Ярыймы, менә шулай китереп, так. Менә карагыз. Кукмара дигән фирменный шундый логотипы бар, яме? Рәхмәт. Кибетләрдән кайда булса алганда кара Кукмаралар тиеш. Кукмарага барып алам. Шундый булсын менә бу бүләк. Ярар. Яма, дәй. Рәхмәтләргә дә шулай ирләр шатып торган, менә кулыңа тотып, тәбит. Пакеты да бар. Алып кайтып китерсең, яме, иңә һәм инде тәмле кыймакларны менә шул Кукмара табаларында кыздырырсың, пешерерсең. Рәхмәт. Безне кунакка чакырасың. Ярар. Киләштек. Шундый ук матур изге теләкләр. Гаилә, дәге тормыш иптәшегезнең балаларны, шулай һәм үзегезне сыйларга онытмагыз, яме, тәмле ризыклар белән. Рәхмәт бик зур. Я, инде теләкләр булса, изде башлык. Иҗатымны яратучы барлык тамашачыларыма бу елда, киләсе елда тагы да зур уңышлар, саулык, сәламәтлек, гаиләләрендә иминлек телим. Инде көткәннәргә сабырлык, сәламәтлекләр җитмәгәннәргә сәламәтлек телим. Һәм укыганнарга матур гыйлем, зур белем телим. Бәхетле булыгыз. Рәхмәт. Концертларыбызда көтеп калабыз. Концертларга йөрегез. Хөрмәтле тамашачылар, менә ир-егетләр гаеп итмәсен дип, итмәсләр дип уйлыйм. Чөнки кемнәр минем җырларымны белә, алар бит инде күбрәк хатын-кызларга багышланган. Менә мине яраткан хатын-кызлар, яратмаган хатын-кызлар, беренче чиратта сезне яңа ел бәйрәмнәре белән котлыйм. Исәнлек, саулык сезгә, сөеп, яратып яшәргә язсын яңа елларда. Амин, шулай булсын. Эшләйт. Сезгә иҗади уңышлар. Рәхмәт сезгә дә Гаилә бәхете. Рәхмәт. Әле насип булса, сөйгән ярыңны чиратырга. Насип булсын. Насип булсын. Үзең телисең инде. Әйе. Яме, шулай барысы да үзегез теләгәнчә булсын. Бу киләсе бу елларда дип әйтик инде. Инде килгән елларда 2018 елларда безгә һәрдаим шулай һәр атнасын очрашып торырга язсын. Тәмле яшик, тәмле ашык һәм тәмле көрәшебезне Татмус ТВ телеканалында күзәтеп барык. Сау булыгыз. Сау булыгыз.